хәзер сәхнәгә Эльмира Шәрифуллинаны чакырасы килә. Эльмира ханым. Эльмира ханым бүген киткән, кызганыч. Шуңа күрә аның шигыреннән бер өзекне укып китәсе килә. Халкымның газизләре. Яшел Үзән якларыннан чыккан пар былбыллар, Газиз Айдарский һәм дә Сара Садыйковалар. Газиз Айдарский мәшһүр, талантлы, ихлас актер. Югары белемгә ия татарлардан. Ул беренче режиссер. Халык йөрәген яулаган кадерле, сөеклесе, милләтен җыр-моңга төргән Сарадыр икенчесе. Авыр елларда табышып бер-берсе яраткан. Әмма ләкин тормышлары Ләйлә, Мәҗнүн, Таһир, Зөһрә язмышларын яңарткан. Газизем дип өзгәләнеп хатлар язган Сарасы. Саруш, сине сагынам дип җавап алганыннан соң, каршылык, нахак газаплар сызлаткан үзәкләрен. Фәкать олы яртылы яратылышу яшәткән йөрәкләрен.